Теләгән нәрсәгезне булдыру. Ә сез шыннан да моның ничек икәнен белергә телисезме? Теләкләрегездән куркыгыз дигән әйтем бар бит. Әгәр сез шыннан да нык торасыз икән, ул чагында башлыйбыз. Алгоритмны тасвирлар алдыннан әйдәгез, уйның нинди компонентлардан торуын бер төкләп анализлап чыгыйк. Бу бик мөһим. Чөнки нәкъ менә шул компонентлар аркасында безнең уй көч туплый. Без уйлаганда, уйларга образлар, сүзләр, эмоциялар, сирәк кенә тойу, ис һәм тәм сизү органнары аша алынган тойгыларны кушабыз. Шулай ук без уйларыбызны, хәтердә кирәкле вакыйгаларны яңартып та көчәйтә алабыз. Ул вакыйгалар да үз чиратында югарыда әйтелгән компонентлардан тора. Без аларны интуиция һәм эчке тавыш ярдәмендә дә көчәйтәбез. Ихтияр кеше сифатында аларга теләк һәм шул теләккә ирешү нияте керә. Ә уйга магнит көчә бирә торган энергия сифатында сез булдырырга теләгән әйберне ярату хисе чыгыш ясый. Буларның барысы да билгеле бер органнардан алына торган тәгаен энергия. Алгоритмны яхшырак аңлау өчен әйдәгез бер күнегү эшләп карыйк. Бу күнегүдән соң сез бөтенләй үзгә хисләр дөньясына чумарсыз. Беренче, алырга теләгән һәм шуңа ия булган әйберне сезгә төшерегез. Ул акча, әйбер, мөнәсәбәтләр һәм башкалар булырга мөмкин. Икенче, ул әйберне алу турында уйлаганда барлыкка килгән позитив уйларны исегезгә төшерегез. Нинди уйлар иде ул? Билгеләгез. Өченче, ул әйбергә ия булмам дип куркуыгызны һәм шикләрегезне искә төшерегез. Бу халәтне истә калдырыгыз. Бу ачкыч. Дүртенче, сез алырга теләгән әйберне алыр алдыннан һәм алгач кичергән шатлык хисләрен һәм уңай эмоцияларны искә төшерегез. Бишенче, ул әйбергә ия булу халәтен искә төшерегез. Аны истә калдырыгыз. Бу ачкыч. Сезгә бу күнегү ошадымы? Күнегүне эшләп, сез теләгән нәрсәгезгә ия булу өчен әһәмиятле ике ачкычлы булдыгыз. Сез ачкыч ролен үтәүче ике уй формасының нинди булуын аңладыгыз һәм аны истә калдырыгыз. Ул ачкычлар теләкләрнең шынга ашу өчен җаваплы. Ә хәзер сез ия булырга теләгән әйберне үзегездә булдыру процессын карыйк. Булар акча, әйбер, нинди дә булса сифатлар һәм башка материаль булмаган объектлар булырга мөмкин. Беренче, теләгән әйберләрегезнең исемлеген төзегез. Икенче, бу исемлекне тагын бер карап чыгыгыз. Һәр пунктны аерым карагыз. Андагы әйберләр сез күптән теләгән, ләкин инде хәзер кирәк калмаган әйбер түгелме? Кешеләрнең искегә ябышып, тормышларына яңаны кертмәү гадәте бар. Өченче, үзегез өчен берәр төрле
пунктны сайлап алыгыз. 4. Сез шыннан да аның сездә булуын телисезме дип үзегезгә сорау бирегез. 5. Теләк бездә үзенә бер уйлар һәм эмоциялар уята. Эмоциялар уй формасын энергия белән тулыландыра һәм аның физик планда барлыкка килү тизлеген билгели. 6. Сез шыннан да бу әйберне үзегездә булдырырга ниятлисезме? Ният теләкне тормышка ашыру өчен көч һәм вакыт сарыф итәргә әзерлек ул. Ул сезнең уйларыгызны һәм эмоцияларыгызны иреккә чыгара һәм аларга юнәлеш бирә. Бу халәтне аңлагыз. 7. Сез теләгән әйбергә ия булу турындагы курку һәм шикләрегезне уятыгыз. Бу халәтне кичерегез. Тынышсызлык уйны тотрыксызландыра. Аны бергәләнергә мәҗбүр итә. Шулай итеп, сез теләгән әйберне әле генә якынайтасыз, әле генә ярагайтасыз. Шик уйыгызның көчен ала. Кешенең паранормаль мөмкинлекләре буенча тикшерүләренең күбесе, хәтта барысы да диярлек, шикләнү аркасында үткәрелми кала. Ул шикләр тикшеренүләрне алып баручыда да, бу тәҗрибәне күзәтүче кешедә дә булырга мөмкин. Ул психик энергияның тәгаен түрі. 8. Теләгән нәрсәгезгә ия булу турындагы эчке белемегезне уятыгыз. Аңа ия булу хисен искә калкытыгыз. 9. Әгәр ул әйбер икән, аның детальләрен мөмкин кадәр бертөкләп билгеләгез. 10. Әгәр ул яңа диван икән, ул нинди төстә, тукымасы нинди фактурадан, киңлеге нинди булырга тиеш, ничек җәйлә, әйберләр кую өчен урыннары булачакмы? Сез анда 2 аякларга җыенасызмы? Буларның барысын да алдан уйлагыз, күз алдына китерегез. Әгәр ул фатир икән, ул кайсы районда, ничәнче катта урнашкан, ничә бүлмәле, алар ничек урнашкан, майданы күпме, тәрәзәләр кай тарафка карый, янәшәдә парк, метро бармы? Уйлагыз. Әгәр ул аяк киеме икән, үлчәме, фасоны, фактурасы нинди, сез аны кая киячәксез, ничә ел киергә җыенасыз, бәясе нинди булырга тиеш. 11. Ул әйбергә ия булу белән нинди хисләр, югары сифатлар кичерәчәгегезне билгеләгез. 12. Ул күңел тынычлыгы булырга мөмкин, үз-үзеңә ышану хисе, кыюлык, кешеләргә ышану, кешеләрне аңлау, яшәү ямен, тормыш шатлыгын тою, як-якка карамый гына иҗат итү мөмкинлеге, кешеләр белән аралашуда җиңеллек һәм башкалар. Әгәр ул диван икән, ул сездә уңайлылык һәм ял итү хисен уятырга мөмкин. Әгәр ул фатир икән, сез аны тынычлык, үз-үзеңә ышану хисе алып киләчәк дип уйларга мөмкин. Әгәр ул яңа туфлиләр икән, алар сезгә кешеләр белән аралашуда җиңеллек алып килергә мөмкин.
Иске туфляларда сіз үзігізді оңайсыз хәл итәргә мөмкин. Артык искерген деп уйлыйсыз сіз. Яңаларын алырга акча юк, һәм күренми дә әле. 13. Тормышыгызга әлеге хисләрне һәм сифатларны кертү өчен хәзерге минутларда сез нәрсә эшли алыр идегез? 14. Үз гомерегездә сез бу хисләрне кичерердәй гамәлләр кылганыгыз бар инде. Ул гамәлләрне кылганда сез уңайлылык, тынычлык һәм үз-үзеңә ышанганлык, җиңеллек хисләре кичердегез. Моны кичектермичә эшли башлагыз. Бу хисләрне мөмкин кадәр ачыграк итеп, төгәлрәк кичерергә тырышыгыз. Алар сезгә теләгәнегезне алырга юл ачачак. Сезгә бу пунктны ничек кенә аңлатсам да, ихтимал, сезгә бу алымның асылын һәм мөһимлеген аңлау кыен булыр. Ләкин, ниндидер уңай үзгәреш булуга, сез идеяга шунда ук ныклап ябышачаксыз. Монда уйларга кирәкми, шунда ук эшкә тотынырга кирәк. Үзегездән сорагыз. Күңелдә уңайлык һәм ял хисе булганда мин нишлим? Тынычлык һәм үз-үзеңә ышану хисен кичерү өчен мин нәрсә эшли алам? Мин үземне кайчан җиңел хис итәм? Бу сорауга җавап биргәндә, сез тупикка терәлергә мөмкин. Аларга җавап табу кыен булганга түгел. Сез бары тик җавапны җитди, гадәттән тыш булырга тиеш дип уйлаганга. Кешенең гап-гади ялгышы ул. Әһәмиятлелеккә, җиттилеккә омтылуы. Ләкин бөек нәрсәләр һәр вакыт гади һәм янәшә була. Беренче очракта хәтерегездә казынып карасагыз, сез бу хисләрне, мәсәлән, бассейнга барганда яки нинди дә булса кызыклы фильм караганда кичергән булуыгызны искә төшерергә мөмкин. Яна бассейнга язылып, сез анда кирәкле әйберне арзанга гына тәкъдим итүче берәр кешене очратуыгыз ихтимал. Әйе, уй формасы шулай эшли. Икенче очракта берәр кызыклы китап укыганда шушы хисләрне кичерергә мөмкин. Моны тойыгыз. Һәм күчемсез милек буенча агент белән сөйләшкәндә, сез үзегезне шулай ук тыныч һәм ышанычлы итеп тота аласыз. Шул рәвешле агент сезне ышатып калырга һәм кыска гына вакыт эчендә арзан хакка сезгә кирәкле вариантны тәкъдим итәргә мөмкин. Өченче очракта кешеләр белән һөнәри темага сөйләшкәндә үзегезне менә дигән профессионал итеп хис итәргә мөмкинсез. Сөйләшү барышында сез үтеп барышлый гына проблемагыз турында да әйтеп узарга мөмкин. Сез моны җиңел генә эшлисез инде. Һәм әңгәмәдәшләрегез сезгә ярдәм итәргә атлыгып торачак. Мөгъҗизалар шулай туа. Күрүгезчә, булар гап-гади күнегүләр. Бер нинди бөеклек тә юк. Ләкин алар үзенчәлекле кичерешләр бирә. Ул хисләрне аңлы рәвештә кичерегез. Алар сезнең күңелегезнең тирбәнешләрен көчәйтер. Теләгән әйберегезне тарту көчен өстәр. 15. Әлеге әйбернең асылын билгеләгез. Асыл дигәндә, әлеге әйбернең
вазифасы яки мақсаты күздә тотыла. Мәсәлән, диван очрагында ул йоклар өчен генә булырга мөмкин, ләкин уңайлы булсын. Фатир дигәндә, сез аны яшәр өчен генә түгел, офис буларак куллану өчен дә алырга телисез ди. Димәк, ул метродан ерак булмаска тиеш. Туфлилар кирәк икән, алар көн сайын кияр өчен дә матур күренсен иде. 16. Сезгә шушы асылны бирердәй башка әйберләр бармы? Бу сорау тәгаен формага ябышмыйча гына альтернативалар эзләргә өйрәтә. Сезгә бит ахыр чиктә әйбернең асылы мөһим. Диван очрагында ул карават, матрас булырга мөмкин. Фатир дигәндә, әгәр ул офис вазифасында үтәргә тиеш икән, сез шәһәр тирәсендә йорт сатып алырга, фатирыгызны офис өчен майданыда булган фатирга алыштырырга яки янәшә торган 2 фатир сатып алырга мөмкинсез. Туфлиларны кыска итекләргә дә алыштырып була. 17. Сез кирәкле әйбернең башка формасын танырга һәм аны кабул итәргә өйрәнегез. Акча, мәсәлән, еш кына эквивалент буларак та килергә мөмкин. 18. Әгәр сез мәхәббәт, бәхет, аңлау, җылылык кебек гомуми төшенчәләр телисез икән, үзегездән ул минем тормышыма барлыкка килгәч, мин аны ничек танырмын дип сорагыз. Бу бик мөһим сорау. Бу турыда уйлансагыз, сез буларның барысының да күпмедер күләмдә тормышыгызда барлыгын күрерсез. Теләгән әйберегезне үзегездә булдыру алгоритмы. 1. Теләгән әйберләрегезнең исемлеген төзегез. 2. Исемлекне яңадан карап чыгыгыз. Һәр пунктны аерым тикшерегез. Ондагы әйберләр сезгә күптән кирәк булып, хәзер инде актуальлеген югалтмаганмы? 3. Үзегез өчен бер пунктны сайлап алыгыз. 4. Үзегездән сезгә ул чыннан да кирәкме дип сорагыз. 5. Сез чыннан да аны үзегездә булдырырга ниятлисезме? 6. Теләгән әйбергә ия булмам дигән курку һәм шикләрне уятыгыз. 7. Теләгән әйберегезгә ия булу турындагы билемне уятыгыз. 8. Әгәр ул әйбер икән, ул нинди булырга тиеш, шуны бөртекләп билгеләп чыгыгыз. 9. Әлеге әйбергә ия булгач, нинди югары сыйфатлар, хисләр барлыкка килер иде, шуларны билгеләгез. 10. Әлеге хисләр һәм югары сыйфатлар тормышыгызда барлыкка килсен өчен, хәзерге минутларда сез нәрсә эшли алыр идегез? 11. Әлеге әйбернең асылын билгеләгез. 12. Асылы шушы ук булган башка берәр нәрсә тагын бармы? 13. Сезгә кирәкле әйбер башка формада килгәндә, аны танырга өйрәнегез һәм кабул итегез. 14. Әгәр сез мәхәббәт, бәхет, аңлау, җылылык кебек гомуми төшенчәләр телисез икән, үзегездән ул минем тормышымда барлыкка килгәч, мин аны ничек танырмын дип сорагыз.